Hayırlı erте, Tataristan Devlet Televideniyasının yanılıklar çıkarılışını başlayırız. Studiyada Anya Gıbadullina, bizning bugungi çıkarılışta. Bugün bütün Rossiya bilim kuni maktablarda yuqori ham maxsus o'rta o'quv yurtlarında yangi o'quv yili boshlandi. İlning 160 aylab borushi kompaniyasi 2000 dan ortiq qatnashuvchi Qozonda neft gaz ximiyasi forumi ochildi. Bu yıl bol ko'pmi Elmat rayonidan Umartaşlar dinastiyasida qo'noqda. Bugün bütün Rossiya bilim kuni. Әлеге бәйрәм уңайыннан Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Миннеханов мөрәҗәгать белән чыкты. Барлык укучыларны, урта һәм югары уку йортлары студентларын, педагогик җәмәгатьчелек вәкилләрен, укытучылар һәм тәрбиячеләрне, тренерларны, Татарстан мәгариф системасы хезмәткәрләрен, ветераннарын күтәренке һәм якты рухлы бәйрәм билем көне уңайыннан ихлас котлыйм. Яңа уку елы башланган көнне 1 сентябрьне без һәр чак гомум дәүләт дәрәҗәсендәге зур вакыйга, bunlar arasındагы ныклы бәйләнеш, күп милләтле халкыбызның мәгърифәткә һәм яңадан-яңа фәнни ачышларга булган көчле омтылышының чагылышы буларак кабул итәбез. Иң әүвәл бу дулкынланып тәүге кат мәктәп бусагасын атлап кергән, якты хатирә булып күңелләрендә гомергә сакланачак 1 укытучылары белән очрашкан, танышкан 1 сыйныф укучыларының бәйрәме. Бөек илебезнең киләчәге турыдан-туры яшь буынның ни дәрәҗәдә белемле, мәдәниятле, ирекле, җаваплы һәм нык фикерле булып үсүенә бәйләнгән. Мәгариф өлкән проекттан хәзерге заман мәктәбен камилләштерүне һәм цифрлы нигезгә корылган белем бирү программасын уңышлы гамәлгә ашыру, фәнни югары технологияле, чит илләрнекен алмаштыра алырдай продукция җитештерүгә юнәлтү безгә күркәм нәтиҗәләргә ирешү өчен юллар дип ышанам. Татарстанда цифрлаштыру елында уздырыла торган чаралар моңа зур этәргеч бирергә тиеш. Билем көне мөбарәк булсын, диелә Рөстәм Миннехановның котлау мөрәҗәгатендә. Бүген билем көнендә кулларына чәчәк бәйләмнәре тотып, меңләгән бала 1 тапкыр 1 сыйныфка укырга килде. 7000-нән артык укучы уку елын яңа мәктәпләрдә башлап җибәрде. Алар Чаллы, Әлмәт, Саба, Яшелүзән һәм Кукмарада ачылды. Тагын 2 мәктәпне Түбән Кама һәм Биектауда төзеп бетерәләр. Россия Федерациясының яңартылган мәгариф стандартлары нигезендә уку елы үзенчәлекле була. Гомум белем бирү учреждениеләрендә һәр атна Россия һәм Татарстан гимннарын яңгырату, әлемнәрне тантаналы күтәрү белән башланып китә. Сыйныф дәресләренең саны да артты. Укучыларда ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләүгә, илнең дәүләт символларын өйрәтүгә, разговоры о важном дип аталган дәресләр үткәрүгә аерым игътибар бирелә. Яңа уку елында Россия Федерациясының дәүләт һәм милли бәйрәмнәренә, истәлекле даталарга багышлап, тематик ачык дәресләр үткәрелә. Тарихи Бородино көрәше темасына 1 дәрес 8 сентябрьдә узачак. Хәерле сәгатьтә булсын. Сезне барыгызны менә бүгенге матур бәйрәм 1 сентябрь яңа уку елы башланган көн белән тәбрик итәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, матур тормыш, гаилә бәхете, мәктәп бәхете, мәктәптә эшләү, мәктәптә яшәү, мәктәптә билем алу һәм тәрбия алу бәхете телим. Чөнки бу иң зур бәхетләрнең берсе. Яңа технологиялар кулланып, матур итеп, балаларны якын итеп, үз бала шикелле күргән укытучыларыбыз, җитәкчеләребез, әлбәттә, әти-әниләребез бар. Һәм аларга барысына да бәхет, шатлык телим. Яңа уку елы белән тәбрик итәм. Исән сау булыгыз. Изге еллар, изге уку еллары булсын барыгызга да. Башка темаларга күчәбез. Илнең 160 әйдәп баручы компаниясе 2000-нән артык катнашучы Казанда нефть газ химиясе форумы ачылды. Ачылыш тантанасында Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов та катнашты. Ул форум кризиска каршы көрәштә нәтиҗәле корал дип билгеләп үтте. Барлык катнашучылар да үз продукцияләрен тәкъдим иттеләр. Тармакның актуаль проблемалары турында фикер алыштылар. Төп тема импортны алмаштыру проблемасы актуаль булып кала. Гидротехник робот бұралаушының істәмә куллары кебек. Аның ярдәмендә төрле авырлыктагы торбаларны 12 секунд эчендә тиешле урынга беркетеп куярга мөмкин. Башкортстанда ясалган әлеге эшләнмә күргәзмәгә куелган уникаль аппаратлар арасында.
Барысы да автомат ярдәмендә программалаштырылган. Барлык двигательләр, җиһазлар үзебездә җиштырылган. Моңа кадәр без аларны читтән сатып ала идек. Нефть һәм газ сәнәгате кыска вакыт эчендә реформа кичерде. Татарстанда уникаль полимерлардан трубалар ясый башладылар. Безнең продуктлар торак коммуналь хуҗалыгына кирәкле эшләнмәләрнең 90%-ын каплый. Чит ил аналоглары урынына сыйландырылган газны хәтта иң ерак урыннарга да Россиянең йөк машиналары илтә. Автомобильне стационар заправкалардан ерак булу шартларында да кулланырга мөмкин. Ул үзенә ягулык тутыра, объектка килә. Экспозицияләрдә Россиянең, Үзәк Азияның һәм дөньяның башка кайбер илләренең 200-гә якын әйдә баручы тармак компаниясе. Tat Oil Expo күргәзмәсенең мәйданы узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Ил сәнәгате потенциалы да арта бара, диләр чит ил кунаклары. Нефть газ сәнәгате өлкәсендә лидер буларак, безнең ил бу тармак турында бөтен дөньяны кайгырта. Тип хезмәттәшләрнең берсе Россия. Без нефть-газ өлкәсендәге багланышларны үстерергә телибез. Нефть химиясе комплексы Татарстан икътисадының нигезе. Узган ел нәтиҗәләре буенча 34 миллион тоннадан артык нефть чыгарылган, 1,5 миллион пластмасса җиштырылган. Экологик юнәлештә дә исәптә тоту зарур. Технологии, которые обеспечивают расширение сети мониторинга эмиссий загрязняющих веществ, прогнозирование и предупреждение аварий, снижение углеродного следа производства. Решение экологических проблем промышленности – наша общая важнейшая задача. Татарстан углерод калдыкларын бетерүдә күптән эшли. Тик хәзер гомуми ярдәм кирәк. Әлеге проблеманы хәл итү өчен белгечләр җавапны 3 көн дәвамында Казан Экспо мәйданчыкларында эзли. Эшлекле программада 10 000 квадрат метр мәйданда күргәзмәдә эшли. Монда беренче тапкыр төп тармак предприятиеләрнең аерым мастер-класслары уза. Tat Oil Expo форумы нефть химиясе проблемаларын чишү өчен төп мәйданчык булырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Бәләкбатов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Анжела Вавилова исемендәге фонд чираттагы тапкыр балаларга дигән акция уздыра. Анда мәктәп укучылары катнаша, алар укытучыларга чәчәк сатып алырга дигән акчаларын авыру балаларга ярдәм итүгә тотала. 1 сентябрьдә сыйныфтан укытучыларга бер чәчәк бәйләме генә чикләнергә, экономияләнгән акчаны фондка күчерергә була. Улитку, да контика. Кечкенә моторикага да вак детальләр кертергә мөмкин. Тернәкләнү иҗат белән бергә үрелеп бара. Иң мөһиме, янында кирәкле, кыйммәтле материал бар. Балам церебраль паралич белән авырый. Ул 27 атнадан туды. Бик озак дәваланды. Тернәкләнү курсын үтте. Операциядә ясадылар. Организмындагы тоткарлыклар 14 яшькә кадәр үтәргә тиеш. Әгәр дә тернәкләнүне уңышлы дәвам итсә, ул йөреп китәр дип ышанам. Укучылар матур киенеп сыйныфташлары белән күптән көтелгән бәйрәмгә барганда, яраткан укытучыларны чәчәк бәйләмнәре сайлаганда, гадәттәгечә кечкенә пациентлар өчен хосписта иганә җыялар. Авыру балаларга ярдәм итү, аларның шатлык борчуларын уртаклашу зур эш. Когда приносит там 30 человек в классе, 30 лицов, ну куда учитель денет? Укытучылар чәчәк бүләк иткәнне һәр вакыт ярата. Ә менә сыйныфтан бер юлы 30 бала чәчәк бәйләмен бирсә, ул аны кая илтә? Балаларда кешелек сыйфатларын тәрбияләү, матур сыйфатларын үстерә белү кирәк. Без хәйрия эшендә катнашкан балаларга әлемнәр өләшәбез. Бу аларның игелек эшләүләренә рәхмәт билгесе. Валерия һәм башка авыру балаларга булышу балаларга акциясының асылы. 102-нче, 96-нчы гимназиялар һәм 78-нче лицей укучылары үз өлешләрен керткән инде. Җыелган акча тернәкләнү җиһазлары һәм махсуслаштырылган туклану сатып алуга тотыла. Алия Галиуллина, Елизавета Жукова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Республика хөкүмәте йортында узган утырышта билгеләп үтелгәнчә, Татарстанда хайваннарны айлау мөмкинлекләре артты. Бигрәк тә пыши, кыр кәҗәсе кебек кыйммәтле хайваннар күбәйгән. Кабан дуңгызларының саны киресенчә кимегән. Моның сәбәбе Африка дуңгыз чумасы таралуга бәйле. Бу хакта тулырак киләсе репортажда. Кыргый хайваннар арткан. Бер елда гына да Татарстанда аучылык байлыклары запасы 20%-ка арткан. Бәясе 2 миллиард сумнан артык. Азык базасы да ау өчен җирләрдә бар. Республикада поши, кыр кәҗәсе һәм кабаннардан тыш күптән түгел мараллар да кертелде. Ау бәясе тотрыклы түбән. Численность растет, даже такие ценные виды, как лось. Хайваннарның саны артты. Хәтта поши кебек кыйммәтле хайванның да бәяләре төште. Бу сөендерә. Аучылык мөмкинлекләре җанварларның саны күбәйгәненә түгел, бәяләр төшү хисабына да артты.
Мамадыш, Шистай, Балык бисәсе, Спас һәм Югарстан районнарында кабан дуңгызларының Африка чумасы теркәлгән. Йогышлы йоктыру куркынычын киметүгә ирешәләр. Вирус билгеләре булган 250дән артык хайван югытылган. Кабан дуңгызлары саны тулаем кимеми, дип ышандыралар комитетта. Кабан очень пластичный вид охотничьего ресурса. Кабан аучылык байлыгының бик таралган төре. Ул тиешле саклаучылары азык запасы булганда бик тиз торгызыла. Республикада азык запасы күп. Кабаннар саны тагын 2 елдан да артырга мөмкин. Ләкин Африка чумасы йогышын киметү өстендә эшләргә кирәк. Айрым саклана торган табигый территорияләргә игътибар зур. Алар Татарстанда 200-гә якын. Идел, Чулман, Ык, Агыйдел елгаларына кешенең йогынтысын киметәләр. Балыкларның төрлелеген саклау буенча да эш бара. Бу кызыл китапка кирип барган балыкларга сазан, судак һәм карп төрләренә кагыла. Киләчәктә тагын айрым саклана торган 7 табигый зонаны булдыру планлаштырыла. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Адил Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Шығарылышыбызын дәвам итәбез. Башкалабызның эшмәкәрләр йортында Россия Федерациясының урта һәм кече бизнес корпорациясы генераль директоры урынбасары Наталья Коротченкова белән очрашу узды. Белгеч эшмәкәрләргә яңа ярдәм чаралары турында сөйләде, бизнес җәмәгатьчелеге вәкилләренең сорауларына җавап бирде. Сораулар күп төрле иде. Иң кискеннәре кредит шартларына кагылды. Руслан Галлямов медицина эшләнмәләре белән сәүдә итә. Аның кечкенә булса да амбицияле үз бизнесы бар. Пандемия һәм импортны алыштыруны исәп калган. Эшне үстерү өчен акча кирәк. Ләкин банк кредитларны залогка гына бирә. Все банки... Барлык банкларда безгә кирәк булган суммадан 2 тапкыр күбрәк залогка игътибар итәләр. Эшмәкәрнең залогка гаиләсе яшәгән йорты гына бар. Закон буенча банк аны залогка ала алмый. Руслан Галлямов үз проблемасын эшмәкәрләр йортында узган очрашуда яңгыратты. Күбесе аны хуплады. Даже если есть залог, если они берут помещение в залог, да, они полностью это помещение оправдают сумму кредита, ты все равно этот кредит не получишь. 3 месяца надо приносить все новые и новые бумаги, за это время просто помещение уйдет. Вазгият киренке җавап күпләрне кызыксындырды. Зал тулы диярлек. Россиянең кече һәм урта эшмәкәрлек корпорациясеннән финанс белән ярдәм итүнең яңа чаралары ярдәм итәргә тиеш. Алар инде 19 цифрлы сервисын ачкан. Аның белән ничек эшләргә һәм алардан нәрсә көтәргә икәнлеге турында фикер алыштылар. Сорауларга җаваплар бирделәр. У нас сейчас в корпорации МСП запущены новые сервисы. Хәзер безнең корпорация эшмәкәрләр мөрәҗәгатьләрен хуплап, алар белән эшләүнең яңа сервисларын ачты. Бу 360 номерлы сервис. Сатып алулар буенча гид эшли. Анда һәр эшмәкәр үз шикаятен җибәрә ала. Барлык мөрәҗәгатьләр дә индивидуаль тәртиптә карала. Соңгы очрашуда да Мәскәүдә тиешле оешмаларда тикшерү эшләрен башлау өчен мөрәҗәгатьләрне җыйдылар. Фарис Мөхәммәтов, Булашаки, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Бәйләүчеләрнең куллары кулга якмый. Үз баш киемнәре, ыек баш, җылы свитер һәм хәтта уенчыкларга кадәр бәйлиләр. Тиздән әлеге әйберләрне Донбасс Халык Республикасына мохтаҗларга җибәрәчәкләр. Түбән Кама Пенсионерлар союзы беренчеләрдән булып Бабушкина забота акциясенә кушылды һәм халыктан җылы әйберләр җыя башладылар. Шул ук вакытта кайберәүләр үз куллары белән бәйләргә кереште. Петелька за петелькой, ряд за рядом. Оек баш, бияләй, башка җылы өс киемнәре. Булар барысы да Татьяна Афанасьеваның хезмәт җимешләре. Ул бала чагыннан бирле бәйләү белән мавыга. Бер көн эчендә берничә әйбер бәйләргә өлгерә. Үзенең әйтүенчә, бу мавыгу тынычландыра, кәефен күтәрә. Хорошее подспорье. Во-первых, занимает время. Яхшы ярдәм, беренчедән вакытым бар, бәйләү миңа рәхәтлек бирә. Кайберләре белән үзем дә кулланам. Яисә якыннарыма һәм туганнарыма бүләк итәм. Менә хәзер мохтаҗ кешеләргә, Донбасста яшәүчеләргә җибәрәсем килә. Донбасста җылы әйберләргә мохтаҗлар арасында балалар бик күп. Алар өчен кайгыртучан хатын-кызлар үз куллары белән бүләкләр әзерли. Не только носки мы вяжем, вот я, например, не только носки, вот я вязала крючком. Оек башлар гына түгел, менә мин әйтик, Донбасста яшәүчеләргә юынганда куллану өчен мунчалалар да бәйләдем. Барысы да мохтаҗларга ярап куяр дим. Пенсионерлар союзы активистлары июльдә Бабушкина забота акциясе башланганнан бирле әйберләр җыя башлады. Инде йөзләгән шәһәр кешесе җылы әйберләр, баш киеме, шарф, куртка, оек башлар, башка әйберләр алып килде. Көз һәм кыш айларында буларның барысы да кирәк була. 2 раза в неделю по 1 часу мы занимаемся.
Атнага 2 тапкыр берәр сәгать шөгыльләнәбез, чөнки безнең башка эшләребез дә бар әле. Шундый затлы һәм кирәкле шөгыль яратып бәйлибез. Пенсия фонды бинасында җылы әйберләрне икенче катта җыялар. Пенсионерлар союзының җирле бүлеге 2 партия кием җибәргән инде. Хәзер 3нче комплект әзерләнә. Акциядә теләге булган һәркем катнаша ала. Алия Галиуллина, Алмаз Кашаев, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Толпаннар һаман активлыкларын киметми. Эпидемиологик шер башланганнан бирле Татарстанда тәннәренә толпан кадалган 8 артык кеше табибларга ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Бу былтыргы күрсәткечләрдән 1,5 тапкырга күбрәк. Шул ук вакытта 2000-гә якын бижәкнең боррелиоз, энцефалит йөртүгә ачыкланган. Табиблар тәнгә толпан утырган очракта кичекмәстән медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Республикада җиңү диктантын язуда катнашырга чакыралар. Халыкара патриотик акция 3 сентябрьдә уза. Катнашучыларга 45 минут вакыт бирелә. Бу вакыт эчендә Бөек Ватан сугышы тарихына бәйле 25 сорауга җавап бирергә кирәк. Акциядә катнашырга теләүчеләргә Диктант Победы РФ сайтында теркәлергә мөмкин. Диктант сәгать 2дә башлана. Җәй азагы умартачыларга бал суырту өчен кызу вакыт. Әлмәт районы умартачылары татлы уңышның шактый өлешен җыйганнар инде. Быел бал күпме? Хәбәрчебез кызыксынды. Бал суырту сезоны озакка сузылмый. Ул июль ахыры август башына туры килә. Умарта кортларының нектары аларның санына, һава торышына һәм умартачыларның хезмәтенә бәйле. Поэтому мы должны... Без умарта кортларын бал җыярга әзерләргә тиеш. Аларны вакытында тәрбияләп, дөрес юнәлешкә барсаң, күп бал суыртырга була. Умартачылар династиясын дәвам итүче Рамил Гыйбадуллин белән Динар Гыйниятов 3 ел элек умарта ояларын берләштереп, Шупай һәм Мәмәт авыллары арасындагы урман буена илткәннәр. Жаркие дни. Эссе көннәрдә нектар тиз кибә, ә менә урман буйларында нектар кипми, кортларга бал җыю мөмкинлеге күбрәк була. Тагын урман зонасы үсемлекләргә бай. Биредә Иван чәе, испарцит, кура җиләге, юкә үсә. Бу умарталыкта бал кортлары нигездә төрле үлән, чәчәк нектарларын җыя. Соки же бывают разные. Соклар төрле була. Мәсәлән, алма сугы, виноград сугы, мультиҗимешләр була. Менә төрле үлән, чәчәк, алар мультиҗимеш соклары. Хәзер умарталыкта 70-80 умарта оясы бар. Алар төрле токымнан. Умартачылар яңа умарталар алып, аларның популяциясын киңәйткән. Когда ловишь вот этот пчел, рой. Менә бу умарталары тоткач рәхәт булып китә. Күчереп иртәбез. Бу үзенчә кызыклы рәхәт эш. Җәен бал кортлары тәүлек буена кышка әзерләнә. Көндез нектар җыялар, төнлә аның дымын чыгаралар. Дымлылыкны 18-20%-ка кадәр киметәләр. Умарта ояларының бер өлешендә нәсел җитештерүче бал кортлары, икенче корпуста бал җыючылар яши. Аларны бер-берсеннән махсус рәшәткә белән аералар. Ана умартаның үз эше, эшче умарталарның үз эшләре. Алар күбрәк бал җыеп калырга тырыша. Умартачылар бал суыртуны тәмамлап килә. Быел уңыш яхшы диләр. Нектарның бер өлешен салкыннарны уңышлы кичерсеннәр өчен умарта гаиләләренә калдыралар. Алия Галиуллина, Татьяна Шамбер, Антон Николаев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы. Бөтендөнья татар конгрессы 30 еллыгын билгеләп үтте. Конгресс съездында киләчәккә бурычлар билгеләнде. Конгрессның башкарма комитет рәисе урынбасары Илгиз Халиков Татарстан радиосының иртәнге турдан-туры эфирында конгресс уздыра торган чараларга, дөньяның төрле төбәкләрендә милли бәйрәмнәр, конгрессның күчмә утырышларын үткәрү, туган телдә укыту, милли матбугат проблемаларына тукталды. Тыңлаучыларның милли темаларга карата сорауларына җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илгиз әфәнде, хәерле иртә. Хәерле иртә. Конгресс съезды йомгакларын ничек бәялисез? Йомгаклардан килгәндә без аны уңай бәялибез, чөнки безнең эшчәнлек бик шундый нәтиҗәле булды дип әйтик. Пленар утырышка кадәр безнең секция эшчәнлекләре булды. Ул булды 7 юнәлеш буенча. Монда инде татар халкына аны кызыксындырган төрле юнәлешләр, мәсьәләләр күтәрелде. Ул милли мәгариф, ул мәдәният һәм башка милли матбугат, шул исәптән журналистика һәм башка кызыклы юнәлешләр яктыртылды. Аның нигезендә безнең резолюция тәкъдимнәр булды. Һәм инде киләчәктә менә безнең эшләр өчен төп бурычлар куелды. Һәм инде аны гамәлгә ашыру буенча эшчәнлек бүгенге көндә башланды дияргә була. Конгресс эшчәнлеген яхшырту өчен нәрсәләр эшләргә мөмкин?
Бүгінгі күнде бізге эшләргә кирәк менә шушы дәрәҗәне күтәрү буенча яңа адымнар. Чөнки заман безгә яңа мөмкинлекләр бирә, яңа технологиялар, яңа алымнар. Шуңа күрә аны файдаланып, бүгенге көндә менә бу юнәлештә ныклап эшләргә кирәк дип уйлыйм безгә. Киләчәккә төп эш планнары нинди? Планнарга килгәндә, ул безнең инде традицион форумнарыбыз, алар төрле өлкәләрне үз эченә ала, ул авыл эшмәкәрләре дә, ул Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре дә, ул безнең мәдәният өлкәсендә килгән төп чараларның берсе федераль сабантуйлар, федераль авыл сабантуйлары. Менә шушы юнәлештә бермә-бер дәрәҗәбезне күтәреп, бөтен көчебезне биреп эшләргә планнар безнең. Дөнья күләмендә милли матбугатны ничек бәялисез? Бүгінгі күндә яңа басмалар әлбәттә барлыкка килә, әмма ул без теләгәнчә алай күп дип әйтмәс идек без аны. Чөнки замана шулай ук үзенең таләпләрен куя. Бүгенге көндә газет, журнал укучыларының саны арта дип әйтмәс идем. Әмма менә шушыны популярлаштыру буенча эш алып барырга кирәк, һәм инде аның яхшы үрнәкләре бар. Безнең төбәкләрдә инде гасырга якын тарихы булган шундый газет, журналлар, матбугатлар бар. Менә алардан үрнәк алып, менә бу юнәлешне тагы да активлаштырасы иде. Пандемия кабат көчәя, эш формаларының кайсыларына өстенлек бирәсез? Без инде пандемияның башлануы белән 20-нче елда үзебезнең эшне яңа форматка күчерергә өйрәндек. Аның мөмкинлекләрен һәм инде әлбәттә тискәре якларын бәяләдек, карадык, анализ ясадык. Һәм бүгенге көндә без шулай ук төрле технологиялар ярдәмендә дистанцион эшләрне алып барабыз. Бәйгеләр мул, ниндидер киңәшмәләрме без аларны дистанцион форматта уздыру өчен барлык мөмкинлекләрне Бөтен Татар конгрессында булдырдык. Һәм инде без төрле технологиялар ярдәмендә 500-дән артык тыңлаучының игътибарын җәлеп итә торган мөмкинлекләрне булдырдык. Конгресс эшчәнлеге белән кайдан тулырак танышырга мөмкин соң? Безнең рәсми сайтыбыз эшләп килә. Бөтен Татар конгрессының рәсми сайты. Анда барлык безнең контактларыбыз бар. Шулай ук анда күрсәтелгән безнең телефоннар, электрон адреслар, электрон почталар һәрвакыт без элемтә өчен ачык. Һәм инде шулай ук социаль челтәрләрдә дә без бик актив эшлибез. Бүген белем көнендә мөгаллимнәргә, ата-аналарга, балаларга нинди теләкләр әйтер идегез? Беренче чиратта барлык укытучыларны, мөгаллимнәрне белем көне белән тәбрик итәм, чөнки үзем белем буенча укытучы, һәм инде укытучыларыбызга һөнәри осталык телим, эшләрендә уңышлар, ә инде ата-аналарга килгәндә иң зур теләгем туган тел фәне кысаларында туган татар телен сайлау буенча тиешле эш алып барырга кирәк. Бүгенге көндә федераль закон нигезендә без телне, туган телне сайлыйбыз, һәм инде һәрберсе үз туган телен белә. Шәхсән минем өчен ул туган татар теле. Һәм инде мин үз гаризамны яздым, һәм барысында менә шуңа өндим. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.